узган жумгада Ринат Фәрдиев исемдәге ял паркы Сабантуй мәйданын хәтерләтте. Бирегәзейнең шәһәр яны лагерьларында ял итүче малайлар кызлар җыелган. Икенче тапкыр балалар лагерьлары фестивале оештырыла. Балалар ялы лагерь тормышы һәрвакыт район җитәкчелеге игътибарында. Сегодня вы уже все здесь победители, то, что вы приехали сюда посмотреть друг на друга, показать друг другу себя. Поэтому еще раз большое вам спасибо за это. Фестивальдә быел Яшел Үзән шәһәренең пионер лагере балалары да катнашты. Яшьләрне республика җитәкчелеге дә сәламләде. Фестиваль детских лагерей. В этом году он стал открытый. И мы очень надеемся, что на следующий год сюда приедут вообще на всю площадь все детские лагеря республики. У нас их ни мало, ни много, у нас их 124 загородных лагеря в республике Татарстан. Это самый большой показатель по Российской Федерации. Балалар спорт ярышларында, иҗади бәйгеләрдә, һөнәри осталык буенча мастер-классларда катнашырга өлгерделәр. Гвардия эстабарлар хәрәкәте дә кызыксынучылар өчен күргәзмә оештырган. Сыек азот белән крио-шоуны балалар игътибар белән күзәтте. Иң мөһиме, барысының да яхшы кәеф, җиңүгә өмет бар. Киләчәктә фестиваль республика лагерьлары арасында уздырылып, матур традициягә әйләнер дигән өмет бар. Адилә Бирханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.